Саулармысыз, хөрмәтләребез, һәр туган көнебез җиңел, уңышлы, шатлык куанышларга тулы булсын иде. Башкарган эшләр һәм шул хезмәтнең нәтиҗәсен күрү олы бәхет. Көндәлек тормышыбызның уңышлы, позитив үтүе үзебездән тора. Чөнки без эш гамәлләребез белән бәяләнеп, хаталарны төзәтә алабыз. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Без сез бу җиргә яратырга, яратылырга килгәнбез. Кылган яхшы эшләребез өчен горурланып, киләчәкне төзик, яңа матур тормыш корыйк. Дөнья матур, дөнья киң, киләчәк буыннарга үрнәк булып гөрләп яшик. Без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова иҗат төркеме белән манзара тапшыруын башлыйбыз. Шырдан атамасы, Мари һәм татар сүзләре кушылмасы дигән фаразлар бар. Яшел Үзән районы Олы Шырдан авылының тарихын барларбыз. Күпләр аны блогер Гөлия Вәлиәхмәтованың әбисе буларак белә. Нурлат районы Фомо авылында яшәүче Минзинәт апа Кәлимуллина белән Алсузин Нурова танышып кайтты. Биектау районының Шулпан күлендә 45-нче тапкыр Фәйзуллин йөзүләре узды. Шигырьле йөзүле бәйрәмдә Зәлия Галиева булды. Бүген 24 июль, дүшәмбе, манзара тапшыруында барыгызга да таныш сәхифәләр булачак. Кызык дөнья, Дәрия, Кунакханә сәхифәсендә Флорист Гөлназ Сагирова, Алтын тәлинкә кинопремиясе номинантлары режиссерлар Алмаз Нургалиев һәм Булат Минкин. Авыл тормышы белән кайнаучы авылда яшәүче егетебез Равил Закиров. Сиңа сорау. Тик син дөресен әйт. Тырышырмын. Мин ярыйсы гына йөзәмме? Ярыйсы бака кебек. Бока кебек булса әйбәт икән әле. Берәр кайчан Раул Фәйзуллинны куып җитеп булырмы икән ул? Борчылма, ул сине еракта калдырып китмәс өчен әллә ничә тапкыр кире йөзеп әйләнеп килер. Татарстанның халык шагыйре Раул Фәйзуллин барыбызны да йөзәргә өйрәтте. Татарстанның халык шагыйре Раул Фәйзуллин башлап җибәргән Фәйзуллин йөзүләре 45-нче тапкыр уздырыла. Быел әлеге чара Биектау районында үтте. Раул ага үзенең дусларын, хезмәттәшләрен, иҗатташларын җыеп, зур әдәби, мәдәни, сәнгати, спорт бәйрәме ясады. Фәйзуллин йөзүләре Олы Кавал авылы мәдәният йортында әдәби очрашу белән башланып китте. Татарстан язучылар берлеге рәисе Иркаил Зайдулла җитәкчелегендә язучылар делегациясе дә катнашты. Кунакларны җирле әдәбият, сәнгать сөючеләр каршы алды. Фәйзуллин бит ул шагыйрь гына түгел, ул спортчы да. Дөресен әйткәндә, мин элекке спортчы да диясем килми, ул әле дә йөзә, чаңгыда йөри. Гомумән үзенең теге әйткәннәр бит, рухы белән дә, тәне белән дә сау сәламәт кеше. Бу менә шул аның йөзүләре инде, ул бик күптәннән килә, узган гасырлардан бери. Мин студент чагында йөри башлаган идем, ул чакыра иде, без студентлар җыелып бара идек. Бер чиләк бәрәңге күтәреп, Казан суы буена, башта Казан суында изде, аннан соң Аккош күлендә. Менә хәзер соңгы елларда без аны районнарда үткәрә башладык. Очрашудан соң кунаклар Олы Кавал һәм Әлдермеш авыллары арасында урнашкан күлгә юл тоттылар. Шактый кеше Шулпан күлендә чынуга алды. Биредә булган халык арасыннан 6 кеше икенче ярга йөзеп чыгу теләге белдерде. Алар арасында Раул Фәйзуллин белән бер рәттән аның улы Газиз, журналист Данил Гыниятов та бар иде. Раул абыйның йөзүләрен көтеп алабыз ел сайын. Быел ялгышмаса минем шәхсән катнашуым 5нче ел. Шуңа күрә бу үзенә күрә бер зур спорт чарасы да һәм мәдәни аралашу, язучылар да, иҗат әһелләр дә аны көтеп алалар. Инде ул узын гомерле булсын дип телисә килә. Шараның төп өлеше Биектау районында урнашкан Шулпан күлендә үткәрелә. Безнең йөзүчеләребез инде суга кереп китте. Әйдәгез без аларга уңышлар теләп, әйләнеп килгәннәрен бергәләп күзәтик. Халык шагыйре Раул Фәйзуллинның бик яхшы йөзү остасы икәненә тагын бер кат инандык. 4 август көнне Раул абыйга 80 яшь тула. Фәйзуллин йөзүләре 45-нче тапкыр уздырыла. Аның өчен һәр яклап юбилей елы. Кайда су бар, кайда менә хәзер лойгачта, кая барсам да мин монда кайда су дип сорыйм. Чөнки мин чит җирләрдә булсам, зиратка кергә телим һәм су койдырга телим. Чөнки алар минем өчен икесе дә бик мөһим әйберләр.
Hazırki zamanda aralaşu jetmek kişiye. Kişi üzerine beklenip yaşıyor. Biz şuşunda jayının motor vaktinde gelip bizden bu medeniyat, edebiyat hem spor bayramı. Kimdir yüze, kimdir kalınca yüze, kimdir kısa distansiyada yüze. Şöyle ettirip kimdir indi bunda aralaşa, kimdir bunda müzikantlar, yazıcılar, jurnalistler, hudojniklar bir aralaşu forması üzerine göre şuşu sabantuyu. Qonaqlar yor boyunda olmaz hem zincirlerin tınlap, yüzüçülerinin eğlenip kaytkanların kütüp turdular. Yüzü ol ışu. Demek biz yüze biz iken biyiklikte kalabız. Biyiklikte bulganda selametlik sana üzi kile. Manzara tapşırığı için Zeliye Galiyeva, Andrei Karsinski. Oğul bilen şehirinin ayırması bilesin derse Kubin'de onun ayırması. En mühimi, sırrını aşam, oğul şehirsiz yaşıyorlar, şehir oğulsuz yok. Şunun aydan biz özümüzge indi özünün tüp bir şenlikinin birsin oğulga bağışlagan blogger Ravil bilen engeme kırırız. Ravil, selam, hoş geldin. İsәнмесез? Oynar selamlayız. Беренчедән рәхмәт әйтәсе килә сезгә, шулай мине зурлап чакырганыгыз өчен. Мин Чирмешән районыннан. Сыраган çok uzun geçtin. Миңа 24 яшь. Мин хәзерге вакытта Өйләнмәгән кредитларың yok, машина, фатирлар бөтен бар. Аларын да санап китәсең, әйме? Юк. Мин хәзерге вакытта авылда яшим. Авылда үземне күрсәтәм, авыл тормышын күрсәтәм, үземнең социаль челтәрләрдә. Anlaşıldı. Кайын туды bu fikir? Гомумән. Нинди фикер? Менә авыл тормышын күрсәтү. Ниндидер Блогер bu. Ниндидер тормыш проблемалар аркасында мин шәһәрдән авылга күчеп кайтырга туры килде. Шулай тора бара яшәргә кирәк, үзегез дә беләсез. Бу тормышта ничектер яшәргә кирәк, үзеңне табарга кирәк. Шулай итеп авылга кайткач, иң беренче эш итеп сыерлар карыйм. Аннары бездә 4 сыер савам. Үгезләр бар. Кул белән савасың сыер. Юк. Хәзер авылда аппаратлар бар. Теге җайлы. Авылда яшәргә җайлы. Менә кешеләр уйлыйлар, авылда яшәргә авыр дип әйме. Бер карасаң, авылда яшәргә җайлы. Шуны әйтәсем килә. Иң беренчедән. Бит әле кул белән саусаң үзеңне төшереп тә торырга кирәк, ул бит безнең блогер. Әллә сез үзегезне төшерүчеләр дә бармы? Үземне төшерүчеләр дә бар. Төрле штативларда алам. Мин әгәр Тешергә тынсам инде үземнең аппаратларым бар, үземнең штативларым, микрофоннарым, үзем бөтенесен булдырдым, бөтенесен алдым. Хәзерге вакытта үземнең тормышымны төшерәм, күрсәтәм халыкка. Минем блог татар телендә. Татарстанда яшәп, татар телендә алып барам. Афәрин. Чирмешән районының кайсы авылы? Иске Кади авылыннан. Субханалла. Үз авылыңа гына төшерәсеңме яки башка авылларда да? Менә мин Әмирдә генә булып кайттым әле күптән түгел. Мин дә Әмиргә бардым, бер көнне анда безнең иркә, җырчы иркә килде, алар авыл сабан туена. Булай инде мин үземнең авылымны төшерә тырышам, үземнең тормышымны гына, кешеләрнең тормышын ниндидер, алар безнең битендә үзләренең ниндидер сүзләрем бар. Чикләргә тырышмыйм, бүтән кешеләрнең тормышына керергә тырышмыйм, үземнекен генә. Хәзер кайбер кешеләр курка камерадан, кайбер кешеләргә әзрәк читенрәк менә шул үзен күрсәтергә. Бу осталык каян килгән икән? Бөтен Татарстанга. Мондый осталык менә үзеннән үзе. Һөнәрең буенча син башка ниндидер шөгыльләрең бардыр бит? Мин фотограф, видео төшерәм, фотограф. Әлбәттә, менә шул медиа үзәгендә мин язып йөргән җегет инде. Язылучыларың, әбүнәчеләрең күпме? Хәзерге вакытта мине карый 75 мең кеше. Субханалла. Менә реклам юнәлешенә мөрәҗәгать итеп, үзеңә нинди булса табыш кертә аласыңмы шул видеоларда син? Юк. Алай мөрәҗәгать иткәннәр юк әле. Юк. Менә манзараны карагы шикәрләр алар бирсә дип әйтте. Менә бер видеоны төшерү өчен әзерләп инде менә социаль челтәргә урнаштырып инде тамашачыларга җиткергәнче күпме вакыт үтә? Менә шул менә сыер савасың ди менә. Аны бит инде ул бер видео булаймы?
Менә күпме вакыт үтә? Stories-лар дигән йөр бар, әйме? Анда 15 секундлык 1 минутлык видеолар бар. Аларны мин турысынча ничек төшерәм, шулай кертәм. Эшкәртмичә кертәм. Инде аерым постлар керткәндә, аерым кызыклы видеолар ясаганда, минем кызыклы видеолар әни белән төшерәм мин. Әни белән кызыклы вайннар, авыл тормышын күрсәтәм. Караучылар шушы видео язмаларны инде шул вакытта, һәм инде шул вакытта инде идея табарга кирәк баштан. Шул идеяны башта уйлыйсың, аннары карыйсың ничек төшерергә дип, төшерәсең, монтажлыйсың, ниндидер редактировать иткәндә, ниндидер фильтрлар кертергә, быстың кертергә, тегесен эшләргә. Шуннан соң гына безнең ул чыга социаль челтәрләргә инде. Һәм сине кем дип безләргә Равил Закиров һәм килеп чыгасың син, шалт итеп. Бөтен социаль челтәрләрдә дә. Афәрин. Менә кайта авазы бармы? Син бит 75 мең кеше карагач, алар сиңа да язалардыр тегәндә. Хайп, майп әлләнди сүзләре бар бит, нәйме? Хурлаучылар бардыр, мактаучылар бардыр. Менә шундый диалог төзеләме? Әлбәттә. Менә бу эшкә кереп киткәндә күп кешеләр мине карый, идегезләрне подписчиклар дип әйтгәндә, әйме? Шул подписчиклар миңа һәр көнне кемендә 1000 2000 сообщение язалар. Аны укып чыгарга кирәк бит. Әлбәттә, вакыт. Нинди генә сообщениеләр ләкми. Күбесенчә инде мине аңлаган кешеләр матур, җылы, шундый рәхәт миңа сообщениеләр язалар, хатлар язалар. Инде бар инде шул вакытта хейтерлары да. Хейтка мин үземнең карашым бик җитди генә, хейтка үзем биргә тырышмыйм. Некрологтан кала бөтенләй бер дә реклама дип карыйсың инде андый берләргә. Нәкъ Менә сыер саудан башладык, иң беренче белән дә. Менә сауган сөтне нишетәсез? Каймаклар, иремчекләр, süt ризыклар әзерлисезме яки инде тапшырасызмы? Без тапшырабыз. Әлбәттә, күп подписчиклар миңа яза, Равил, ник сез үзегезнең продуктыгыздан ясамыйсыз? Иремчек, каймак, аны сатмыйсыз. Беренчедән, без шәһәрдән ерак. Мин монда килер өчен 256 километр үттем. Аңлыйсызмы? Безнең Әлмәт шәһәре, Чаллы, Казан, алар ерак шәһәрләр. Шуңа күрә без инде сөтне бирәбез. Анда безнең җыючылар бар. Шул җыючылар сөтне җыеп. Ничә сумнан хәзер литры? Бизнес булыр иде. Бик аз бит инде. 15 сум. Әнә шул. Литры. 15 сум. Ярар, нишләтәсең инде? Яхшысын дип өметләник. Ярдәмчеләрең дә бардыр бит, димәк. Юк, әни һәм мин. Әни дә төшерә. Афәрин. Әнигә күп сәлам. Кунакка килгән өчен рәхмәт әйт. 4 сыерыңа да сәлам әйт. Сүтләрен күбрәк мулдан бирсеннәр. Эшеңдә уңышлар теләп калабыз. Инде 75 мең генә түгел, миллион, миллиардларга җитсен караучыларың. Алла бирсә, шулай булыр. Хәзерге вакытта әле минем иртәгәдән соң тур башлана. Тур турында сөйләп килә әз генә авыл туры. Мин уйладым да нәрсәдер ясарга кирәк. Менә бу Татарстанга нәрсәдер күрсәтергә кирәк. Хәзерге вакытта мин шәһәр кызларын чакырам авылга. Афәрин. Шәһәр кызларын чакырам авылга. Алар сыер сауырга Әллә барасыңмы? Бакчада эшләргә өйрәнәләр. Һәм инде авылда нинди эшләр бар, барысын да үзләштерергә тырышалар. Әлбәттә инде бер карасаң авыр әйме, но кызлар менә минем уже беренче тур үтеп китте. Хәзер икенчесе була. Кызларга бик ошый. Киләләр кайталармы? Кайталар. Афәрин, субханалла. Син димәк әле авылны яшәтүче. Җәмәгать, менә мондый җегетләр һәр авылда булсын иде. Бер караганда бит инде бик әйбәт. Авыллар бетә, үлә диләр. Безнең авыл югала, бетми әле авыл яшәячәк. Равил кебек егетләр булганда. Равил, рәхмәт сиңа, уңышлар. Сезгә рәхмәт, Зәтфия. Алмаз, сезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Сау булыгыз. Афәрин, менә бит. Махсус грантлар оештырырга кирәк мондый кешеләргә. Халкыбыз бөтен тапкырлыгын, зирәклеген җигеп, төрле кыенлыкларга каршы торырга өйрәнгән. Махсус хәрби операция зонасында хезмәт иткән ир-егетләребез өчен туган җирләреннән һәр хәбәрдә зур сөенеч, рухландыручы, батырлыкка өндәүче көч булып тора. Үз гомерләре бәрабәренә безгә ошбу тынычлыкны, аяз күк йөзен бүләк иткән бабайларыбызны истә тотып, егетләребез безне ачы яман җилләрдән саклап калырга тырыша. Геройларыбызны онытырга ярамый. Аның турында истәлекне алып барабыз, горурланабыз. Сибгатуллинар фатирында барда Илнурны хәтерләтә. Биредә аның елмаеп торган фотосурәтләре, мактау кагазлары, десантчы формасы, медальләре һәм батырлык ордены. Илнур кичкенәдән үк акыллы, бер кайчанда мин аңа бүтән әйткәнне аңлыйдыр ул. Бүтән шөгыльләре менә спорт белән бәйле.
Бик яратадыр футболны, хоккейны. Малайлары белән Гөлминамда ишек алдында футбол уйнап йөридер. Дуслары күп иде. Балачактан ук Илнур спорт белән шөгыльләнгән. Йөзгән, йөгергән, футбол уйнаган, иң яраткан шөгыле хоккей була. Нефтехимик командасы өчен уйнарга хыялланган. Тик әтисенең юлын сайлап, тормышын хәрби һөнәре белән бәйли. 2013 елдан бирле контракт буенча Ульян өлкәсендә хезмәттә булган. Чечняда инде елга 2 тапкыр булалар, 3-4 ай командировкада. Илнур күп сөйләмешмидер, шаярадыр, сорашсаң да бер сүз әйтмидер. Илнур Сибгатуллин СВОда беренче көннән катнашкан. Аларның дивизиясе Киев янындагы Антонов аэропортында хәрби бурычын үтәгән. Илнур махсус хәрби операцияның 2нче көнендә иптәшләрен яклап, батырларча һәлак була. Хезмәттәшләрен снайпер пулясыннан каплап калган. Батыр сүздә генә түгел, аның хәрби иптәшләре, командирлары, менә без алар белән элемтәгә чыктык, алар шулай дип әйттеләр инде. Ну, алай, я үзем беләм, Илнурым минем бик надежный, бик ответственный җегет. Малай, улым. Без аның белән горурланабыз. Илнурның ышанычлылыгында, төплелегендә хатыны Кристина бер кайчанда шикләнмәгән. Алар 6 ел таныш булган. Өйләнешкәч 1 ел торып калалар. Горжусь его поступком, и я понимаю, что он иначе бы не смог поступить. Аның белән бик горурланам. Хәрби хезмәттә күрсәткән батырлыклары турында сөйләгәндә, әйе, бу минем Илнурым дим. Ул башкача эшли дә алмас иде. Мой Илнур, он всегда всех оберегал, всегда всех защищал. Ачык йөзле, акыллы, тырыш Илнур Сибгатуллин беренче укытучысының хәтерендә шулай уелып калган. Соңгы очрашуда ул Гөлчәчәк Бариевага үзенең планнары турында сөйләгән. Мин военный булып китермен, наверное, дип сөйләде. Мин аңа, конечно, уңышлар теләдем. Сиңа военный форма бик килешер дидем. Сибгатуллиннарның 2 баласы да хәрби булу юлын сайлаган. Әтисе һәм абыйсызыннан кечесе дә бара. Хәзер 27 яшьлек Айрат Сибгатуллин оборона министрлыгы университетында хәрби психологка укуын тәмамлый. Әниләре ватанның лаеклы улларын тәрбияләүләре белән бик горурлана. Гөлнар Сайфетдинова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Геройларыбызның батырлыклары һәр вакыт истә. Каһарманнарыбыз күңел түрендә. Зур фаҗигані булдырмый калган сабыр һәм тыйнак намазлы шын татар егете Дамир Юсуповны искә алыйк. Батырларның исеме якты маяк булып, буыннардан буыннарга күчсен. Дамир Назирулы Исламов, хәрби дәрәҗәсе өлкән лейтенант, вазифасы танк командиры. Бронь төркем составындагы Дамир Исламов җитәкләгән танк экипажы дошманның ныгытылган районын һәм 10 сугышчысын юкка чыгара. Экипаж хәлиткеч бәрелештә Украина хәрби көчләренең 4 танкын юк итә. Әмма 5нчесе белән бәрелештә каһарманның танкы шартлатыла. Экипаж һәлак була. Россия президенты Владимир Путинның карары белән Дамир Исламовка Россия герое исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Телефон кенәгәсендә таныш флористларын күптер синең. Син аларга еш мөрәҗәгать итәсеңдер дип уйлыйм. Менә бүген һәммәсенә шалтыратып котларга онытма, чөнки 24 июль чәчәк телен аңлаучылар, ягъни флористлар көне. Менә барыгызны менә шушы тапшыру аша котлыйм. Чәчәк гөлләмәләр безнең тормышыбызда шыннан да зур урын алып тора. Өстәвенә көндә бәйрәм, көндә туй. Бер генә бәйрәмдә чәчәкләрдән башка узмый, кыскасы, флора белгечләре һәр вакыт ярдәмгә килә. Яшар өчен кояш, ирек һәм кечкенә генә чәчәк кирәк дигән атаклы әкиятче Ханс Кристиан Андерсен. Төрле төстәге, хуш исле бу исемлекләр хәтта таш күңелләрне эретергә сәләтле. Юкка гына чәчәк бәйләмнәрен бәйрәмнәргә бүләк итмиләр, аларны бакчаларда, тәрәс төбендә үстермиләр бит. Әнә бит алар үзләре дә аяк астында ялтырап яталар. Халыкта аларны тузганак дип атыйлар. Минемчә, бу исем әлеге чәчәкләргә килешеп бетми. Тузганакларны кояш белән тиңләп, якты нур, сары башлар, алтын кайлар дип атап булыр иде. Ә менә Нәркис нарцисс чәчәгенең исеме җисеменә туры килеп тора. Бу аның матурлыгына гына бәйле түгел. Бу чәчәк борынгы Греция әдәбиятында Овидийның Метаморфоза әсәрендә искә алына. Борынгы мифологиядә кенәфер чәчәге белән бәйле риваять та бар. Имеш сунарчылык һәм ай алихәсе Диананың юлы уңмый. Аңа кайтканда курайда уйнаучы көтүче очрый. Ачуы килгән Алиһә, сез нигә минем җәнлекләрне куркытып бетердең дип егетнең күзләрен чыкып алып җиргә ташлый.
Бу урында кызыл таҗлы ике чәчәк үсеп чыга. Соңрак Диана үз гаебен таный, әмма соң була. Шуңа да халыкта канәфер чәчәге юкка рәнҗетелгәннәр символы булып санала. Белоснежка һәм җиде кәрле әкиятен хәтерлисезме? Анда төп герой үги әнисеннән качканда ялгыш энҗе муенсасын үзе. Яшел үләнгә чәчелеп киткән сәйләннәр хуш исле чәчәкләргә әверелә. Аларны таш исеменнән алып энҗе, ягъни ландыш дип атаганнар. Сюльпан фарсы теленнән тюрбан, ягъни чалма дип тәрҗемә ителә. Ул чыннан да көнчыгыш илләрдәге баш киемен хәтерләтә. Туган җире фарсы иле. Персия икән. Моннан ул Төркиягә китерелә, 16 гасырда аны Венага алып китәләр. Шуннан соң Европа буенча тарала. Флористика ул иҗат, күңел халәте, сәнгать әсәре кебек гөлләмә ясау өчен тәҗрибә, осталык кирәк. Бәйрәм уңаеннан студиябезгә дә бүген шундый осталарның берсе, флорист Гөлназ Сәгыйрованы чакырдык. Гөлназ, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Хош килдегез. Әлбәттә, флористика булгач гөлләмәләр җыючы буларак, иң беренче сорау, беренче букетыгызны хәтерлисезме? Әлбәттә хәтерлим, ул чемпионатка әзерләнү максатыннан эшләнелгән иде. Мин килдем дә, мәйтәм җиңелдер инде ул. Ике атнада хәтисез генә өйрәнәм дә. Бетте чемпионатта катнашам дип уйлаган, юк икән. Коммерческий флористика бик нык конкурсный флористикадан аерыла. Конкурсный флористика ул высокая флористика. Безнең, получается, әле кеше аңламаган һәм кеше өчен Кулланышта булмаган яңа букет ясыйсыз, кулланышта булмаган яңа ниндидер ял алынма яңа техникалар белән, ниндидер яңа дизайннар белән без һәрбер модульны 17-15 көнне 15-17 сәгать без ялларсыз, бәйрәмнәрсез ясый идек. Нинди гөлләмә иде соң беренче? Нинди чәчәкләрдән тора иде? Букетны каркасия, спиральная техникада ясалган иде. Мин хәзер ул елларга әйләнеп кайтам. Менә бу композиция. Менә бу букет шулный, беренче букетларның берсе. Дизайнер дисәк тә була сезне, шулай? Нинди чемпионат ул? Чемпионатка әйләнеп кайтыр инде. Чемпионатка әйләнеп кайтканда ул бездә бөтенләй бар WorldSkills бар иде. Ул исән сау балалар өчен. Шуларга капма каршы бар иде Olympics. Ул сәламәтлеге шикләнгән балалар өчен чемпионат. Бер теге мин үзем гади балалар белән үскәч, конечно, миңа ул авыррак иде. Теге күбрәк күңел халәтенә авыррак иде. Но мин ул беренче чемпионатта катнашкан вакытта, баштан бит инде Татарстан дәүнендә үтә ул региональ чемпионаттан национальный. Мин шундый шок каттым. О, чынлап та кешенең тормышка карашына бәйле икән ул. Шул баштан беренче көн үтте безнең. Чемпионатка әйләнеп кайтканда минем тренерым Мәскәүдә иде. Сәгать иртәнге 6-ларда звонит итте. Ул миңа: "Син барсын да беләсең, инде бүтән әзерләнергә ни юк. Вакыт юк. Син 100%-ны үзеңнекен куйсаң, без җиңәчәкбез", диде. Мин дә шул сәгать иртәнге 6-дан канатланып, ниндидер хисләр белән площадкага киттек без. И минем менә бу баштан күрсәткән композиция 96 балл белән мине чыгарды. Subhanallah. Demek ki җиңү яуладың кайда? Мин җиңү яуладым. Шуннан соң мин чемпионка России булдым. И без мировой чемпионатка әзерләнә башладык. Анда инде тагын да катгыйланды, ниндидер теге яңа тренерлар керде, шул катгыйланды. Таләпләр үзгәрә инде. Таләпләр үзгәрде. Тренер дисез, бу өлкәдә дә тренер була, шулай бит? Әле алар берничә була. Мин үзем дә хәзер менә бүгенге көндә мин тренер, мин эксперт. Тренер булу өчен нишләргә кирәк? Тренер булыр өчен барыбер әзме күпме чемпионатный флористикада практика кирәк. Менә мин, мәсәлән, тренер булдым национальный чемпионатны җиңгәчтән соң, уже региональный бүтән балаларга, үземнән получается, Казан уровеньдагы. Димәк, ниндидер курслар үтеп кенә курслар үтеп кенә түгел. Чөнки менә безнең курсларга килгәндә, высокий флористиканы Мәскәүдә укыталар, ул Николь дигән мәктәп. Ябыла дип тә куркыталар инде аны. Менә шунларга барып укыйсы килә, конечно, но әле аңа барып җитмәдем. Беләсезме, эксперт булуның да аның ниләре бар. Теге авырлыклары, мәсәлән, сездә 8-9 бала, ул бөтен өлкәдән, мәсәлән, менә хәзер бездә
Санкт-Петербург, Мәскәү, Казан, Башкортстан. И аны судить еткәндә син уйлыйсың, менә теге доли балларында 0,5 решать итәргә может, 0,8 решать итәргә может. И ул бик нык үзеңнән ни таләп итә инде. Игътибарлылык. Бу җаваплылык бит инде бер чиратта. Ну, мин бик сөйнәм, мин шулай эксперта, тренерда еще шул Олимпиксныкы, Dell Skillsныкы, World Skillsныкы именно профессионалы. Хәзер бит чемпионатлар бетте. Дип санасак, мәсәлән, минем карьерамда дип әйтик инде мировой чемпионатка бит безне кертмәделәр. Кызганычка каршы без бик әзерләнгән идек. Ниндидер теге һәрбер кешедә, һәрбер спортсмenda була торган әйбер ул. Без бит мәсәлән букетны да сәгатьләп отрабатывали. Сәгатькә, мәсәлән, син 2 сәгатькә ул каркасны букетка сыярга тиешсең. Менә шул сыярга тиеш дигәннән бездә бит инде аралашканда сыярга тиешбез, вакыт ешлыгына үзебезнең бүленгән вакытыбыз бар. Менә флорист эшенең үзенчәлеге. Менә безгә дә бер-ике сырны чишеп буламы шундый? Флорист нинең үзенчәлеге чәчәкләрне үлеп ярату. Әйбәт. Синең яраткан чәчәгең? Минем яраткан чәчәгем берничә. Мин аларны теге санап әйтәлмим. Ирингиум, клематис, ирингиум бик зактырса, клематис бик теге. Буларның татарчасын тәрҗемә итеп карарга кирәк булыр, хөрмәтле тамашачылар. Татарчаларын белмим. Ярар. Серләре бер кайчан да чәчәкләрне кашы белән кисәргә ярамый. Димәк, нәрсә белән? Пычакмы? Пычак белән, я бик острый секатор белән. Сез ялгышлыгыбызны беләм. Менә теге миңа әйтәләр инде, ничек Гөлназ инде, мәсәлән, мин туган көнемдә күптән түгел, минем бөтен букетым хәзер бүген бүләк иткән кебек тора. Ничек синең алай дип әйтәм. Салкын су һәм острый теге. Һәм кайчы белән кисмәскә дип. Кисмәскә, потому что стебельләре кысыла бит аның, и ул ишелми. Гөлназ, безгә бер дәрес булды. Бик зур рәхмәт сиңа тәҗрибә белән уртаклашканың өчен. Син дә чәчәкләр кабул итсәң, кашы белән кисмәйне бит. Гөлназ, кунакка килгән өчен рәхмәт яусын сиңа. Эшеңдә уңышлар, димәк, менә уйламаганда, көтмәгәндә чемпионаттан үзеңә һөнәрле булгансың. Үткән туган көннәрең белән өстәүле булсын. Кара, гөлләмә дигән. Мен сиңа гөлләмә. Үзем җыйдым сиң өчен дип. Кая минем пионнарым, чалмагачларым. Сабагында кисәс түгел. Без тапшыруны дәвам итик. Исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сәлам, Алмаз белән Зөлфия. Эфирда Кызык дөнья сәхифәсе сезнең белән мин, Миләүшә Ризванова. Үткән чыгарылышны караган булсагыз, мин Кырым ярымутрауының Алсу күлләре турында сөйли башлаган идем. Шул җылы якларга сәяхәтебезне Сасык-Сиваш күленнән башлаган булсак, бүген Алсу күлләр темасын дәвам итеп, Чыкрак һәм Кояш күлләрендә тукталырбыз. Алсу төсле күлләр, чыннан да. Кызык һәм табигатьтә бик сирәк очрый торган күренеш. Ни сәбәпле Кырымдагы әлеге күлләр ал төстәсең? Күлләрнең шундый ал төсе оптик иллюзия түгел. Сасык-Сиваш, Кояш һәм Чыкрак күлләрендә бик сирәк очрый торган Дунальелла солоноводная суүсеме тереклек итә. Җәй ахырына таба әлеге суүсемнәр чәчәк ату пигына җиткән вакытта күл өсте кызгылт төскә әверелә дә инде. Кояш күле! Көнчыгыш яр буе энҗесе Кояш күле Керчьтән 30 чакрым ераклыкта урнашкан. Әлеге күл хакимият тарафынан бик саклана. Шулай да бирегә экскурсия төркеме составында яки алдан тыюлык сайтында пропуск рәсмиләштереп мөстәкыйль керергә мөмкин. Дунальелла Салина суүсемнәренең чәчәк атуы аркасында Кояш күленнән еш кына фиалка, ягъни Миләүшә чәчәге исе килә. Ләкин кайвакыт бу хуш ис күл төбендәге ләм пычрагы исләре арасында югала. Кояш күленең тозлылыгы су литрына 350-400 миллиграмм булуын исәпкә алып, әлеге күлдә башка бер кемдә диярлек яшәмәү аңлашыла. Җәй көне Кояш күленең бөтен мәйданында диярлек су биеклеге иң күбе тезгә кадәр генә. Шуңа күрә монда су коену мөмкин түгел. Чыкрак күле. Чыкрак
Кырымның көнчыгышында Керчтан 16 шақырым ералқылықта орнашқан Тұзлы көл. Аның максималь тирәнлеге 1300 см, мәйданы 8,5 квадрат километр. Шықрақ пішірағының дәуала өзінчәліклі бірнеше табиғи факторның уникаль жиылмасына бәйлі. Көл жер асты шығанақлары білән туклана. Алар арасында күкірт тә бар, шулай құм аша өтіп, фильтрлана һәм чистартылған көлгә керә торган Азов диңгезе сулары белән туклана. Әлеге күлдәге пешерак процедуралар вакытында микроорганизмнар тирегә сеңә һәм буыннарның ныклыгын арттыра. Алмаш процессларының стимуляцияләренә булыша. Моннан тыш организмга аммиак, йод, сероводород, кирәкле минераллар һәм төрле витаминнар үтеп керә. Күрдік, білдік, аңладық, ишіттік һәм киттік. Қоя киттік, сәяхәткә инде әлбәттә, алсу күлләрне күріп қайтырға. Тұрмыш стилі мәдәни код этно-фэшн фестивалі оңайынан миллиард татар редакциясы милли киімнәр парады акциясын иғлан еткен еді. Оның жеңушілері белгілі. Оештырушыларның фикері, шушы акцияны үткәріп, біз үзебезнең рухиятыбызны торгызырга тырышабыз. Милли киемнән безнең зур һәм тату республикабыз урамнары буйлап йөрүчеләр күбрәк булыр дип ышанабыз. Милләттәшләребезнең тормышында булган яңалыкларны һәр вакытта күзәтик. Сүзне хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллинга тапшырабыз. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Томскида моторлык индустриясын алга чыгарган белгечләрдә татар каны ага. Моңа төбәктәге хезмәттәшләребез инанган. Биредә 17нче тапкыр төбәк-ара осталар чемпионаты узган. Чәч тараш, декоратив косметика белгечләре, маникюр буенча осталар үзара ярышып, дөньяны моторлык коткарыр дигән гыйбарәне алга сөрә. Тулырак Елена Софиевна репортажында. Иртәдән кичкә кадәр бер артлы төрле креатив хатын-кыз образлары барлыкка китерәләр бирде. Иң лаеклылары югары итеп бәяләнәдә. Катнашучылар 100-гә якын җирле визажистлар. Күбесен махсус рәвештә моторлык бәйгесе өчен дип уйлап чыгарганнар. Томскның Татар горкасында туып үскән Надия Биккулова да бар сафларында. Я безумно рада, я люблю мероприятия, связанные с... Мин бик шат, моторлык чараларын яратам. Бу моторлыктан минем күңелем күтәрелә. Мин тумышымнан ук татар кызы һәм моның белән бик горурланам. Осталар ярышы булудан бигәрәк үзара тәҗрибә алмашуга корылган мондай очрашулар. У нас специалист очень высокого уровня, когда наши ребята уезжают в большие... Бездә бик югары дәрәҗәдәге белгечләр бар. Безнең Сибир осталары һәр вакыт яңалыкка омтылалар. Шуңа күрә дә алар үз эшләренең осталары. Оксана Азизова катнаш гаиләдән, әтисе татараның. Үзенең тамырларын югалтмас өчен ул кияүгә чыккач татар фамилиясендә кала. Парижда чемпион титулын яулаганда туганнары аңа ярдәм итәр өчен барысы да җыелып, дөньяда танылган мода мәркәзесенә юл алган. Ә бит Оксана очраклы рәвештә генә чәчтарыш булып киткән. Для меня это было совершенно тоже неожиданно. Я 7 лет была в декрете, у меня 2 дочки. 7 ел декретта булдым, минем 2 кызым бар. Мин чәч толымнарын үрергә, өйрәнергә теләгем туды. Һәм чәч тарашка укырга кердем. Студент елларында конкурсларда катнаша башлаган идем инде. Бу 4-5 елга сузылды. Һәм бу еллар эчендә мин күп казанышларга ирештем. Томск әлбәттә Париж түгел, ләкин көндәшлек дәрәҗәсе биредә дә бик югары. Бәлки шуңа күрәдер, туйга дип әзерләнгән кичке салон фантазия образлары шаккаттырды. Авторларның күбесе тарихтан я табигать көчләреннән илһам алган. Иң кызыклы, зур игътибар җәлеп иткән образларның берсе фантазияле татар патшабикәсе иде. Ул көнчыгыш һәм көнбатыш гүзәл затларына хас булган моторлыкны чагылдыра. Детальләр, символлар күзне җәлеп итүдән тыш уйландыра да. Иң өстендә генә лилияләр, маңгай буенча үсемлек мотивларын берләштергән сызыклар һәм ләлә таҗлары очрашкан. Башындагы бөҗра җирнең өстәмә бер моторлык сферасы. Аны хатын-кыз башлангычы туендыра һәм уңдырышлы итә, ди авторы. Бу чара ярышка караганда күбрәк концертны хәтерләтте. Катнашучылар залда да, сәхнәдә дә булдылар. Тамашачылар күңел ачты. Кемдер фотога төште, кемдер хәле киткәнче бийде. Ә җиңүчеләр затлы бүләкләргә ия. Сабантыйлар күптән усалар да безнең дөнья буйлап сибелеп яшәүче хезмәттәшләребездән видеоязмалар килеп тора.
Көнбатыш Казакъстанның Актүбә шәһәрендә татарлар бүген дә гөрләп яши. Милли якшәмбе мәктәпләре ачылган. Туган телдә концертлар, кичәләр оештыралар, туйларны, бала туу, йолаларын үзебезчә үткәрәләр. Гореф-гадәтләребезне онытмыйча саклыйлар. Ел сайын Сабан туйларны бик күркәм итеп уздыралар. Быел да Актүбәдә гомер итүче милләттәшләребез Сабан туйларны үзебезчә итеп үткәргәннәр. Бәйрәмдә иң яхшы чәк-чәк бәйгесе һәм оста баянчылар фестивале оештырылган. Тулырак киләсе сюжетта. Язгы шешенне тамамлап, Сабан туйны каршы алу элекелектән зур вакыйга булып исәпләнгән һәм аны бәйрәм итүгә хәзерлек эшләре алдан алып барылган. Хәзер заманалар бүген күпкә үзгәрсә дә, борынгыдан ата-бабаларыбыздан килгән гадәтләргә Актүбә татарлары тугры калып, бәйрәмдә халкыбызның ялларын, агыры-гадәтләрен күрсәтергә тырышалар. Уже 43 ел инде монда турабыз. Елда киләбез Аллага шөкер, бик күңелле була, рәхмәт. Мин Кукмара районыныкы. Татарстаннан. Бу минем кайнапам, бу этнәнеке. Сабан туйлар гөрләп торсын, элебез тыныч булсын. Татарстаныбыз да тыныч булсын. Казакъстанның Сабан туйында Актүбә шәһәрендә мин беренче тапкыр һәм бик шәп, монда бик күңелле, рәхәт, шундый жылы, үземне өйдә шикелле хис итәм. Быелгы Сабан туй кысаларында традицион спорт ярышларынан тыш, гыр күтәрү, кул күрәшү, шулай ук халык уеннары, кашыкка йомырка салып йөгерү, көендә чиләкләр белән йөгерү һәм батырлар өчен көрәш уздыру тыш, хатын-кызлар иң тәмле һәм оригиналь бизәлгән чәк-чәк бәйгесендә катнаштылар. Бүгінгі бәйрәмгә менә біз зур Сабан туйга тушындай конкурс оештыргаш кушылдык. Матур бизәкләргә тырыштык инде, шәкшәкләребезне, конфитюрлар белән, кипкән җимешләр белән, шоколад белән, бизе белән. Мин менә бүген Сабан туй 2023 дигән Сабан туй сөлгесен ясап, кыштилләргә буяулар кушып, шәшәкләр ясап, тушлай әзерләп конкурска катнашырга уйладым. Хәзерге вакытта Сабан туйларда нинди генә заманча әйберләр сатмыйлар. Мәсәлән, кулдан килгән материаллардан ясалган фәрештә канатлары. Именно вот эти крылья сделаны из строительной подложки. Белые обычно из этого материала делаются, потому что они легкие, воздушные, и можно применять и в танцы, и везде. Бүгенге менә Сабан туй бәйрәменә мин алып килдем үз кул эшләре белән ясаган калфаклар, ул хатын-кызлар баш киеме, менә минем башымда кебек, һәм мин алып килдем брошкалар, алар татар үрнәк кебек ясалган, һәм татар милли әзрәк үрнәкләр булсын һәм киеп йөргәндә әзрәк үзләренең татар милләтеннән икәнен күрсәтә белсен дип алып килдем ясап. Мин үзем менә шундый матур тасвихларны ясыйм һәм бөтен кешегә бүген күрсәтәм, үз эшемне яратып, матур итеп ясыйм. Һәр кешене Сабан туйы белән котлыйм. Исәнлек, саулык, бәхет телибез. Байрам белән дуслар! Узган елда Актүбә өлкәсенең Сабан туйы Мәртүк авылында узса, үз чиратында быел алар Актүбәгә килеп, тамашачыларны үз иҗатлары белән сөендерделәр. Моннан тыш бәйрәмгә Көнбатыш Казакъстанның Атырау шәһәре Татулык татар-башкорт мәдәни үзәге дә кушылды. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Атнагызны яхшы хәбәрләр белән башлагыз. Сиңа сорау. Тик син дөресен әйт. Тырышырмын. Мин ярыйсы гына йөзәмме? Ярыйсы бака кебек. Бока кебек булса әйбәт икән әле. Берәр кайчан Рауль Фәйзуллинны куып җитеп булырмы икән ул? Борчылма, ул сине еракта калдырып китмәс өчен әллә ничә тапкыр кире йөзеп әйләнеп килер. Татарстанның халык шагыйре Рауль Фәйзуллин барыбызны да йөзәргә өйрәтте.
Татарстанның халық шагыйры Равил Файзуллин башлап җибәргән Файзуллин йөзүләре 45-нче тапкыр уздырыла. Быел әлеге чара Биектау районында үтте. Равил ага үзенең дусларын, хезмәттәшләрен, иҗатташларын җыеп, зур әдәби, мәдәни, сәнгати, спорт бәйрәме ясады. Файзуллин йөзүләре Олы Кавал авылы мәдәният йортында әдәби очрашу белән башланып китте. Татарстан язучылар берлеге рәисе Рхаил Зайдулла җитәкчелегендә язучылар делегациясе дә катнашты. Кунакларны җирле әдәбият, сәнгать сөючеләр каршы алды. Файзуллин бит ул шагыйрь генә түгел, ул спортчы да. Дөресен әйткәндә, мин элекке спортчы да диясем килми, ул әле дә йөзә, чаңгыда йөри. Гомумән үзенең теге әйткәннәр бит, рухы белән дә, тәне белән дә сау сәламәт кеше. Бу менә шушы аның йөзүләре инде, ул бик күптәннән килә, узган гасырлардан бери. Мин студент чагында йөри башлаган идем, ул чакыра иде, без студентлар җыелып бара идек. Бер чиләк бәрәңге күтәреп, Казан суы буена, башта Казан суында изде, аннан соң Аккош күлендә. Менә хәзерге елларда без аны районнарда үткәрә башладык. Очрашудан соң кунаклар Олы Кавал һәм Әлдермеш авыллары арасында урнашкан күлгә юл тоттылар. Шактый кеше Чулпан күлендә чыныгу алды. Биредә булган халык арасыннан 6 кеше икенче ярга йөзеп чыгу теләге белдерде. Алар арасында Равил Файзуллин белән бер рәттән аның улы Газиз, журналист Данил Гыниятов та бар иде. Равил абыйның йөзүләрен инде көтеп алабыз ел сайын. Быел ялгышмасам, минем шәхсән катнашуым 5нче ел. Шуңа күрә бу үзенә күрә бер зур спорт чарасы да һәм мәдәни аралашу, язучылар да, иҗат әһелләр дә аны көтеп алалар. Инде ул узын гомердә булсын дип телисе килә. Шараның төп өлеше Биектау районында урнашкан Чулпан күлендә үткәрелә. Безнең йөзүчеләребез инде суга кереп китте. Әйдәгез без аларга уңышлар теләп, әйләнеп килгәннәрен бергәләп күзәтик. Халык шагыйре Равил Файзуллинның бик яхшы йөзү остасы икәненә тагын бер кат инандык. 4 август көнне Равил абыйга 80 яшь тула. Ә Файзуллин йөзүләре 45-нче тапкыр уздырыла. Аның өчен һәр яклап юбилей елы. Кайда су бар, кайда менә хәзер лойгачта, кая барсам да мин монда кайда су дип сорыйм. Чөнки мин чит җирләрдә булсам, зиратка кергә телим һәм су куйдырга телим. Чөнки алар минем өчен икесе дә бик мөһим әйберләр. Хәзерге заманда аралашу җитми кешегә. Кеше үз-үзенә бикләнеп яши. Без шушында җәйнең матур вакытында килеп, үзебездән бу мәдәният, әдәбият һәм спорт бәйрәме. Кемдер йөзә, кемдер хәлинчә йөзә, кемдер кыска дистанциядә йөзә. Шулай итеп, кемдер инде монда аралаша, кемдер монда музыкантлар, язучылар, журналистлар, художниклар. Бер аралашу формасы үзенә күрә шушы Сабантуй. Ә кунаклар яр буенда алмаз һәм зинҗирларын тыңлап, йөзүчеләрнең әйләнеп кайтканнарын көтеп тордылар. Йөзү ул өчү. Димәк, без йөзәбез икән, бийеклектә калабыз. Ә бийеклектә булганда сәламәтлек сиңа үзе килә. Манзара тапшыру өчен Зәлия Галиева, Андрей Корсинский. Изге Булгар гына түгел, Булгарстан тарих җирлегеннән шытып чыккан. Ак мәрмәрле сарайларны аның халкын хәтерләүче бары Итил елга булган. Күктә янган йылдызлардай җир буйлап без сибелгәнбез. Без тарихта эзле халык. Үлем белмәс татарлар без. Сине зурлап җыр җырлыйбыз. Сиңа иң матур җырлар. Саумы, бабамнар нигезе. Изге җирем шәһри Болгар. Мең тарафтан килдек сиңа. Милләтемнең ак сәждәсе. Саумы, изге Болгар җире.
Татарымның Мәдинәсе. Тарих саклый һәр бер ташың. Әй, изге җиркәй, булгарым. Татарымның үткәне бар, киләчәге дә бар аның. Ерак бабамнан мираска калган телем, иманым бар. Бездә горур татар каны, Тукай, Җәлилләр каны бар. Кояшның шифалы нурлары астында рәхәтләнеп тәнне кыздырдың инде. Махсус кызынып ятмадым. Көн үзәге дип тормыйсың, кояш күзендә пешән әйләндерәсең. Һич булмаса шу бутыйсың да, менә шулай шоколад төсенә керәсең. Гәрчә мин буларның берсендә эшләмәдем, эшләүчеләр турында әйтәм. Ультрашәмәхән нурлар килешкән үзеңә шулайда. Сер түгел кояшлы матур көн кәефне күтәрә, бәхет гормоны эндорфин арта, әле берәр күлгә дә шумсаң, дөньялар тагында яктырып китә. Кояш кебек балкый хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова. Ник дисәгез, чөнки киләсе минутларда кызык дөнья сәхифәсе. Миләүшә, рәхимит, сүз сиңа. Исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сәлам, сәлам, Алмаз белән Зөлфия. Эфирда кызык дөнья сәхифәсе сезнең белән мин, Миләүшә Ризванова. Үткән чыгарылышны караган булсагыз, мин Кырым ярымутрауының Алсу күлләре турында сөйли башлаган идем. Шул җылы якларга сәяхәтебезне Сасык-Сиваш күленнән башлаган булсак, бүген Алсу күлләр темасын дәвам итеп, Чыкрак һәм Кояш күлләрендә тукталырбыз. Алсу төсле күлләр, чыннан да. Кызык һәм табигатьтә бик сирәк очрый торган күренеш. Ни сәбәпле Кырымдагы әлеге күлләр ал төстәсең? Күлләрнең шундый ал төсе оптик иллюзия түгел. Сасык-Сиваш, Кояш һәм Чыкрак күлләрендә бик сирәк очрый торган Дуналиелла солоноводная суүсеме тереклек итә. Җәй ахырына таба әлеге суүсемнәр чәчәк ату пигына җиткән вакытта күл өсте кызгылт төскә әверелә дә инде. Кояш күле! Көнчыгыш яр буе энҗесе Кояш күле Керчьтән 30 чакрым ераклыкта урнашкан. Әлеге күл хакимият тарафынан бик саклана. Шулай да бирегә экскурсия төркеме составында яки алдан тыюлык сайтында пропуск рәсмиләштереп мөстәкыйль керергә мөмкин. Дуналиелла Салина суүсемнәренең чәчәк атуы аркасында Кояш күленнән еш кына фиалка, ягъни Миләүшә чәчәге исе килә. Ләкин кайвакыт бу хуш ис күл төбендәге ләм пычрагы исләре арасында югала. Кояш күленең тозлылыгы су литрына 350-400 миллиграмм булуын исәпкә алып, әлеге күлдә башка бер кемдә диярлек яшәмәү аңлашыла. Җәй көне Кояш күленең бөтен мәйданында диярлек су биеклеге иң күбе тезгә кадәр генә. Шуңа күрә монда су коену мөмкин түгел. Чыкрак күле. Чыкрак Кырымның көнчыгышында Керчьтән 16 чакрым ераклыкта урнашкан тозлы күл. Аның максималь тирәнлеге 1300 см, мәйданы 8,5 квадрат километр. Чыкрак пычрагының дәвалау үзенчәлекле берничә табигый факторның уникаль җыелмасына бәйле. Күл җир асты чыганаклары белән туклана. Алар арасында күкерт тә бар. Шулай ук ком аша үтеп, фильтрлана һәм чистартылган күлгә керә торган Азов диңгезе сулары белән туклана. Әлеге күлдәге пычрак процедуралар вакытында микроорганизмнар тирегә сеңә һәм буыннарның ныклыгын арттыра. Алмаш процессларының стимуляцияләренә булыша. Моннан тыш организмга аммиак, йод, сероводород, кирәкле минераллар һәм төрле витаминнар үтеп керә. Күрдек, белдек, аңладык, ишеттек һәм киттек. Кая киттек? Сәяхәткә инде әлбәттә. Алсу күлләрне күреп кайтырга. Миләүшә, рәхмәт яусын. Менә без бүген нишләп торгыл авыл, шәһәр дип булай үзара чагыштырабыз, әйме? Авыл шәһәрсез яши ала, шәһәр авылсыз яши алмый дип тә өстәдек исеңә генә төшерәм. Авыл халкы күркәм яши. Киләсе видео Язма Нырлат районы Фама авылында яшәүче Мин Зиннәт апа Кәлимуллина турында. Син әйткәнчә, бу ел без кишер чәчмәдек, нужаланмадык. Магазинда да бар икән бөтен әйбер. Нигә нужаланганбыздыр инде? Икенче кайтканда кызым, син миңа 30-40 кило кишер алып кайтырсың әле. Да без проблем, она копейки стоит. А что так дорого?
зачем мы сажаем эту морковку? Она достала уже. Да господи, зачем ее сажать? Все есть в магазине. Вы понимаете, что мы тратим на эту кучу времени? В магазине все это стоит копейки. 13 рублей за килограмм или мучение в жару? Зачем? Да хватит уже сажать морковку, 21 век на дворе. Можно заказать в магазине. Наконец-то дошло. Прямо сейчас мы находимся в селе Большие Перемичи, в котором произошло знаковое событие для нашей страны. Именно здесь обрушилась экономика России. Морковь подорожала на 325%. А все из-за того, что семья Валиахметовых в 2020 году не посадила морковь. Теперь мир никогда не будет прежним. Но у нас в деревне как? Если кто-то начинает сажать, и мы сажаем. Не сажают, значит, мы тоже не сажаем. Ну. Может, хотя бы картошку не будем сажать? Да, инде был да туйдан, дитте. Ладно, ладно, пусть будет по-твоему. Әлеге кызыклы видеоның төп геройы Минзиннәт апа Нурлат районы Фым авылында яшәп ята. Хәзер аның белән якыннан танышабыз. Минзиннәт апа, Кишер басуы турында булды әлеге кызыклы сюжет, әлеге кызыклы видеоролик. Сөйләп китегез әле, ничегрәк төшердегез, ничегрәк уйладыгыз? Кызым бит инде шушылай, әни шуша кишер басуы турында төшерә ялы диде. Аны күп yerдә инде без анда әллә кайларга барып, Лаеш районында, әллә кайларга барып, әллә кайсы авылларга кайда барып йөрдек. Шунда барып төштек, Алланың рәхмәте. Ул кишетнең бачута бик югары булды. Менә әлеге видеоны куйгач сезнең янга авылдашлар киләләр мисең? Килмичәйинде авылдашлар килә, сорадылар, шушының кайда нәрсәләп йөрдең, кишер эзләп диеп. Үзең дә юк иде диеп. Үзегездә кишер бармысың? Бар, Аллаһка шөкер, елның елы чәчәбез. Әрбә елларны кайда күп чәчмәдем. Кишерендә һәр елны чәчәм Минзиннәт апа, кәбестә бәрәңгесендә утырта. Тавыклар да асрый. Үзе чыгып ашатып, хәлләрен белеп керә. Зур бакчасында яшелчә үстерсә, кечкенә бакчасы җиләк-җимешкә муланың. Яшьчәкләребез шушы беренче инде менә шул фирмадан чыккан, фирма ярында терлекләр карап кетеп утырайдык, сарык кетешие. Үзем сарыклар фирмасында эшләйдем ул вакытта яшьчәгемдә. Шушында фирма ярында сарыклар кетеп утырган вакытта шушы Нәбиуллам нигә комбайн ремонтларга килә иде. Шушында мин анда фирма ярында шушы кетүләренә кеткәндә чигеш чигеп утыра идем. Элекке бит чигеш стәләштәмәсе чигеп утырайым. Шушы вакытта Нәбиулла минем янына килеп туктады. Күрше кызы идек инде без, күршеләр идек үскәндә. Шуннан сөйләшеп киттек, шуннан танышып киттек, шулай иттереп, аннарысын насип булгач кавышып куйдык. Фыма авылында туып үсеп, шул авыл егетенә Нәбиуллага кияүгә чыгып, 42 ел бергә тату гомер итәләр алар. 4 бала тәрбияләп үстерә Калимуллиннар гаиләсе. Авыр вакытлар булгандыр инде, ул монча балалар үстергән вакытта бар да җитешкенә булмагандыр. Без бит инде начальство тигел, кара рабочийлар, Аллаһка шөкер, шулай берсен-берсе ялгап яшәдек. Әлхәмдүлиллаһ, тирлек асыры идек. Шушы бакчалар, суганнар күп чәчә идек. Минзиннәт апа бик бай, аның 4 баласы, 5 оныгы, 8 оныкчыгы бар. Шуларга куанып, аларның хөрмәтендә яши ул бүгенге көндә. Субханаллаһына, аныкларыма Аллаһның рәхмәте яусын, яшь кайталар, зурәни дип, ак итеп кайталар торалар. Субханаллаһына. Шушы балалар алар яшь ярымнан минем янда үсте. Эш куласалы лисапит белән кайтканнар ие, бер яшь ярымнан. Мотоциклга, машинага утырып чыгып киттеләр систе янымнан. Шушыларныга турга аталап тұрып, машинасы белән кім алып сала идем, сатып алып. Минем балалар кім турына барып уйнасын дип, 5 кайталар. Минзиннәт апаның сюжетін шул хәтлек бирелеп карадык, хәтта менә күрсәтеп тә өлгереп бетермәдек, әйме? Дәвамы да бар. Минзиннәт апа белән аралашкан арада оныгы Гөлия гаиләсе белән кайтты. Ниләр белән генә шөгыльләнми үзе. Нәкъ менә ул кызык сюжетның авторы да инде. Мин бит инде зуранияны төшерәм, сториста. Халык аны бик каты ярата, күбрәк төшерегез әле әбиегезне диләр. И шулай килде идея. Мин әйтәм, әйдә синең белән берәр кызыклы шундый ни төшерәбез. Вайн.
Тиз ризалашты, рәхмәт. Менә шулай уйлап чыгарды инде, авыл шарак. Кияүләрен, киленнәрен дә үз баласыдай ярата Зиннәт апа. Миңа аның бер сыйфаты шый, ул безне менә туганнарны өйрәтә, бергә булырга, дус булырга, бөтен туганнар белән гел менә шулай җыелышып, дус яшәргә өйрәтә ул безне. Сезне кияү буларак ничек каршы алды? Нинди зурәни ул? Зурани, самый лучший зурани ул безнең. Субханалла. Бик яратабыз, бик хөрмәт итәбез, бик теләп монда һәр саен кайтабыз, бик сагынабыз, гел еш кына кайтабыз. Аллага шөкер. Тормыш авырлыкларына бирешмичә, эшләп, тырышып яши Зиннәт апа. Балаларын да кешелекле, тәртипле булсыннар дип эш белән үстерә. Безнең әни бик уңган иде. Бик җитди шәй бөтен җиргә дә. Безнең вакытта бит инде кием аны хәл күп түгел. Бездән дә матур киенче юк ялда. Дөрес. Даже укытучылар кем нәрсә какой анда балачага. Безне моны чигендерешлек, конечно, без җәй буе. Шул чигендерешлегән акчага үзебезне Самарга барып, матур күлмәкләр анда, матур итәкләр, бөтен матур әйберләрне безгә алып кайтайык бергә. И бездән дә менә апа да мин авылда иң матур киенеп җөргәйек шулай. Безнең яшь айырмасы 5 ел, мин 71 елга, энекәш 76 елга. Без тату үстек, бергә. Хәзер дә шулай матур тату яшибез. Бәләкәй чакта алдыган эләгәйдеме? Эләккәләде. Сугышып үстегезме, ничек әйтәсез? Юк инде, сугышып тиге. Ну битендә алак кеше. Шуның хәле 5 баланы ничек сыйдырган ул? Менә хәзер 2 бала кайтса, 3 менә хәлдән төшәсең, тирләп пешәсең, анда мәш киләсең әйбит. Авырса, больничный алырга ярамый безнең вакытта. Мин райпада эшлим, тем более бездә теге сокращение постоянно иде бит инде. Нәй, әни бала авырый. Белми ул аны бәгрем ничек караган ул. Ул бит әле шул вакытта эшкә дә йөри. Минем баланы да карый. Бернәрсәне дә отказ итә әйтми шулай. Катарайк дип куя егәнигә белмим ул аны лечи итеп җибәрәбез. Балагыз терелде, садикка алып илтергә була, алып китегез дигән кебек. Бер менә мин әнинең әйбит. Бер качан юк, бер качан булдыра алмыйм дигән ишеткән юк. Белмим. Аның йөрәге ничек шуны хатны күтәреп бетергән, мин арга менә теге елап әйтерлек даже. Туганнар арасын саклап яшиләр бу гаиләдә. Бәйрәмдә генә түгел, ялларда да бергә җыелышалар. Әниләренең хәлен белеп, кирәк эшләрен карап калдыралар. Үзебезнекеләр белән горурланыйк, алар өчен җан атыйк. Казан фильмнары Алтын тәлинкә кинопремиясе шорт-листына керде. Алтын тәлинкә төбәгара кинопремиясенең авторы һәм инициаторы Время кино кинопроектларга ярдәм итү һәм фестивальләрен оештыру дирекциясе тора. Проект Россия Федерациясе мәдәни инициативаларының президент фонды ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Бүген бездә кунакта Алтын тәлинкә кинопремиясе номинантлары, режиссерлар Алмаз Нургалиев, Булат Минкин. Алмаз, адаш сәлам, Булат сәлам. Алтын тәлинкә нинди премия ул? Башка премиялар белән нәрсәсе белән аерыла? Алтын тәлинкә инде аның үзенчәлеге Алмаз шундадыр. Ул ярдәм итә торган яшь режиссерларга башлап эшли башлаучыларга ярдәм итә торган бәйгедер һәм дә инде анда менә бары тик инде кайдадыр сыналган фильмнар гына үзенең көчен сыный ала. Мин шулай дип беләм инде. Һәм әлбәттә инде монда теге юл бирелә күбрәк теге безнең милли регионнарга. Чөнки монда төрле теге телләрдә кинолар, якут теле булсынмы, татар теле булсынмы, ингуш теле булсынмы. Һәм минемчә бу бик мөһим әйбер, чөнки безнең Россиядә 160 милләт яши һәм аларга наконец-то менә юл бирелә башлады. Үзләрен күрсәтергә. Әйе, чөнки бездә бит күбрәк Мәскәүдә, Питерда андый фестивальләр, тәҗрибәле. Ә сезнең кинолар татар телендәме? Безнең үзебездә дә Татарстанда бит әле гел татарча гына төшерергә ашкылып тормыйлар. Шулай, әйе, минеке татар телендә. Татар телендә? Сезнең дә эшләрегез бу премияда җиңгәне бармы соң? Минем инде үземнең фильмга килгәндә бу җиде удар арасында дигән документаль фильм, инде аның чыкканына да байтак кына вакыт узды. Менә нәкъ Алтын тәлинкәнең тамашачылар номинациясында җиңеп чыккан иде. Җәй көне, теге елны була инде. Булат сезнең? Әйе, бар әлбәттә 21 елда булды ул беренче премия. Шундай. Быел нинди эшләрегез белән дәгъва кыласалар бирсә җиңүгә? Безнең Алмаз белән теге бу уртак эшме?
Yok, orta кеш түгел, но киноларыбыз бик бәйле, чөнки бу авыл темасына багышланган эми, шулай булмыймы? Ул ничегәрәк килеп чыкты монда менә пандемия аркасында бу бәйге тыелны булырга төшә, шундырсын әйткәндә, һәм минем өчен менә шәхсән минем өчен инде иң кызыгы шунда менә нәкъ әлеге фильм Җиде утрау арасында ул үзебезнең мөселман кино фестивалендә хәрәкәтен башлады, анда җиңү белән башлады һәм дә инде менә минем уйлавымча инде фестивальләр хәрәкәтендә менә шушы нәкъ шушы Алла бирсә кирдән Казанда тәмамланыр да аның эше дип әйтик инде әлеге фильмның. Әлеге кинолар сезнең фестивальдән фестивальгә гына йөрми яки инде ул интернет киңлегендә ирекле караудамы? Җиде утрау. Минем юк. Юк. Менә тамашачылар байтак җирдә күрсәтелде, бу регионнарда күрсәтелде Җиде утрау арасында һәм дә инде Татарстанда да байтак кына районнарда һәм дә инде Казанда күрсәтелде, ләкин әлегә бер дә белмәгән кебек утыру дөрес булмас, без ул фильмны инде берничә кат каградык хәтта. Мин менә бер дә карый алмадым. Чөнки махсус күрсәтүче дә юк, мен карадым, интернетта да юк. Менә киләчәктә эшләрегез интернет киңлегенә чыгачакмы соң, яки менә шул фестивальдә күрсәтелә дә, шунда онытылачакмы? Юк инде, әлбәттә, интернетка чыгачак, чөнки барыбер анда сиңа килеп тора бит инде ул аудиторияң. Фәрин. Демәк, җиңүчеләрне тиздән игълан итәчәкләр. 29 июльдә. Аның менә ярдәм дисез, менә үз милләтен күрсәтергә мөмкинлек аша дисез. Аның тагын нинди ярдәм, нинди дә булса ярдәм чаралары бармы? Җиңдең дә бетте генәме яки? Үзегез өчен нинди әһәмияткә ия бу? Менә шундырсын әйтим, үземнең һаманда шул шәхсән үземнең фикеремне әйтеп китәсем килә. Үзем белән булган хәлне, әлеге фильм белән булган хәлне, әлеге фильмны барлыкка китергәч, нәрсә барлыкка китергәнне аңлыйсы килә бит инде. Үзеңә ошарга мөмкин, ошамаска мөмкин. Күрсәтәсе кешеләрең дә, сиңа үз фикерне әйтәсе кешеләрең дә алар фикерле булырга тиеш. Үзебезнең менә критик Нияз Игламов кандашым, Нияз мәйтәм син театраль критик инде. Кемнәр бар безнең Казанда менә үз фикерләр чынлап яхшы фикер булган, авторитетлы фикер. Һәм ул нәкъ менә шул вакытта Альбина Нафига белән таныштырды һәм дә инде Адилә Хай булуы белән таныштырды. Әлеге кешеләр карап, үз бәяләрен бирделәр һәм мин шул вакытта аңлый башладым, ниндирәк фильм эшләгәнне. Нәкъ менә әлеге кинофестивальнең җитәкчесе дә менә Альбина Нафига булса, Адилә инде анда шушы төркемдә төп кешеләрнең берсе булып тора. Нәрсә дип әйтәсем килә, әлеге шәхесләр дән аңларга мөмкин әлеге фестивальнең нинди эшләр алып барылган, ярдәм. Бары тик ярдәм генә. Ничек булдыра алалар? Үзебезнең, безгә, Булатка, миңа булсын анда, һәм дә инде башкаларга эшлисе килгәннәргә ярдәм итүче. Талантлы эшлисе килүчеләргә. Яшь режиссерлар өчен бик мөһим әйбер. Булат, яшь дип мин үземне яшь дибез дә мин ничек тә бик авыр гына. Булат, син әле сценарист, драматург буларак та беләбез без сине. Бүгенге көндә нәрсәләр белән мәшгульсең? Шул кино төшерү юнәлешендә күбрәк эшлисеңме яки каләм тибрәтеп әле безне яңадан-яңа сценарийлар яки пьесалар белән дә сөендерергә тырышасың? Монда менә Корея театрында хәзер бер элемтә бара, бер режиссер белән бергә язабыз. Ул Американ Еники буенча булачак Алла бирсә. Димәк, инсценировка яз, аны әсәрләр. Пока әйтмим нинди әсәр буенча. Ну, менә шулай теге кино, театр ничектер бергә бара, Аллага шөкер. Гомумән сез режиссерлар, татар киноларын төшерүчеләр бик аз, шуңа күрә сез безнең өчен бик кадерле. Сез дә алдагы планнарыгыз турында әйтеп китәрсезме, Хамас? Ягъни син нәрсә белән мәшгуль бүгенге көндә? Нәрсә төшерәсең? Планда инде менә Әзгар абыйның фильмын тәмамлап, Алла боерса, шушы көннәрдә чыгарга иде дөньяга. Инде әлеге фильм Йылак фильмы инде ул безнең үзебезнең мөселман кино фестиваленә инделәктә, аның финалына узды. Анда да Алла бирсә күрсәтеләчәк. Ул инде сентябрь башында була. Инде чынлап халыкка тәкъдим итү, чыгару әлеге фильмны шул сентябрь урталарында, азагында булыр дип өметләнеп каламын, Алла бирсә. Алмаз Булат, кунакка килгән өчен рәхмәт. Яусы сезгә эшегездә бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Менә инде федераль үзәк, ул безнең дәүләтебез булсынмы, сезгә инде киноларны күбрәк төшерергә бары тик ярдәм итеп кенә торсын. Амин, рәхмәт. Якты өметләр белән сезнең белән саубуллашабыз. Минем белән килешүчеләр булыр дип уйлыйм. Иң яратып эшләнгән эш, иң рәхәт ял. Яраткан эш кешене ардырмый, улыгайтмый, хыялларына киртә куймый. Башкарган эшләрегез сезгә рухи канәгатьлек китерсен.
Эш ағашы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Һөнәрегез булса, авырлыктан курыкмагыз. Кылган изге эшләрегез өчен горурланып, үзегезне иң бәхетле кеше дип санагыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Хөрмәтләребез.